Гайса ул яклардан китеп, Яһудиягә һәм Урдун аръягындагы җирләргә юнәлде. Аның янына янә күп халык җыелып, ул гадәтенчә аларга гыйлем бирде. Гайса янына фарисейлар килделәр һәм аны сынарга теләп, ир кешегә хатынын аерып җибәрергә канун рөхсәт итәме дип сорадылар. Муса сезгә нәрсә эшләргә кушты соң, диде Гайса. Муса әйтүенчә, ир кеше хатынына талак хаты язып биреп, аны аерып җибәрә ала, дип җаваплады алар. Ул сезгә шундый әмерне күңелләрегез каты булганга язган, диде Гайса. Әмма башта ук һәммә нәрсәне бар кылганда, Аллаһы аларны ират һәм хатын кыз итеп яратты. Шуңа күрә ир кеше атасын һәм анасын калдырып, хатынына кушылыр, һәм алар икесе бер тән булыр. Димәк, алар инде ике кеше түгел, ә бер бөтен. Аллаһы кушканны кеше аермасын. Өйдә шәкертләре бу хакта Гайсадан кабат сорадылар. Ир кеше хатыны белән аерылышып, башкага өйләнә икән, беренче хатыны алдында зина кыла дигән сүз, диде Гайса. Шулай ук хатын кеше дә иреннән аерылып, башкага кияүгә чыкса, зина кыла димәк. Балаларга ырынып, үз фатихасын күндерсен өчен, кешеләр Гайса янына балаларын алып килә, әмма шәкертләр әлеге кешеләрне шелтәли иделәр. Моны күреп, Гайсаның ачуы килде һәм шәкертләренә ул: «Балаларга минем янга килергә ирек бирегез, комачауламагыз аларга, чөнки Аллаһы патшалыгы әнә шундыйларныкы», диде. Хак сүз әйтәм сезгә, Аллаһы патшалыгын балалар кебек кабул итмәгән кеше анда кермәячәк. Һәм ул балаларны кочаклап, аларга кулы белән ырынды, үзенең фатихасын күндерде. Гайса юлга чыкканда, каршына бер кеше йөгереп килеп, тезләренә егылды да: «Игелекле остаз, мәңгелек тормышка ия булыр өчен миңа нәрсә эшләргә кирәк?» дип сорады. «Нигә син мине игелекле дип атыйсың?» диде Гайса. «Аллаһыдан башка һич кем игелекле түгел. Аның әмерләрен син беләсең. Кеше үтермә, зина кылма, урлашма, ялган шаһидлык бирмә, алдашма, атаң белән анаңны хөрмәт ит». «Остаз, мин боларның барысын яшьтән үтәп киләм», дип җавап бирде тегесе. Гайса аңа карап куйды һәм әлеге кеше аның күңеленә хуш килде. Шуннан Гайса аңа: «Сиңа бер генә нәрсә җитмәй. Бар да булган һәммә нәрсәңне сатып, фәкыйрьләргә өләш. Шулай эшләсәң, күктәге хәзинәгә ия булырсың. Аннары яныма кил һәм миңа йәр», диде. Бу сүзләрне ишетеп, егет борчуга төште һәм китеп барды, чөнки ул бик бай иде. Гайса исә әйләнә-тирәсенә күз ташлап, шәкертләренә: «Байлыгы булганнарга Аллаһы патшалыгына керү ничек кыен», диде. Аның бу сүзләре шәкертләрне бик тә гаҗәпләндерде. Әмма Гайса янә: «Дусларым, Аллаһы патшалыгына керү ничек кыен», дип кабатлады. Бай кешегә Аллаһы патшалыгына керүгә караганда, дөягә энә күзе аша үтү җиңелрәк. Алар гаҗәпләнеп үзара: «Алай булгач, кем генә котыла алырсың?» дип сөйләштеләр. Аларга карап Гайса: «Кешеләр өчен мөмкин булмастай эш бу. Моны Аллаһы гына эшли ала. Ул булдыра алмастай нәрсә юк», диде. Шуннан соң Петер: «Менә без бөтен нәрсәбезне калдырып сиңа ярдык», диде. «Хак сүз әйтәм сезгә, йортын яки ага-енәләрен, апа-сеңелләрен, ата-анасын, балаларын я булмаса басуларын минем хакка һәм яхшы хәбәр хакына калдырган һәркем бу дөньяда 100 тапкыр артыграк күләмдә йортлар, ага-енәләр, апа-сеңелләр, аналар, балалар, басулар һәм әлбәттә инде эзәрлекләүләр дә алачак. Ә киләчәк дөньяда мәңгелек тормышка ия булачак. Әмма беренчеләрнең күбесе соңгылар булыр, соңгылар исә беренчегә чыгар».
Алар Иерусалимгә карап юл алдылар. Иң алдан Гайса, аның артыннан шомланып калган шәкертләре, алар эзеннән куркынган юлдашлар атлады. Гайса 12 шәкертен читкә чакырып алып, үзе белән нәрсәләр буласын сөйли башлады. Без Иерусалимгә барабыз. Адәм углын анда баш руханилар һәм канун белгечләре кулына тотып бирерләр, алар аны үлемгә хөкем итеп, мәҗүсиләр кулына тапшырырлар. Мәҗүсиләр исә мыскыллап аңа төкерерләр, аны камчы белән суктырырлар, аннары үтерерләр. Әмма 3 көн үтүгә ул үледән терелер. Гайса янына Зәбәдәй угыллары Якуб белән Яхья килеп, «Остаз, без сораганны үтәсәң иде» диделәр. «Сезнең өчен мин нәрсә эшләргә тиеш?» дип сорады ул. Алар, «Син дан дәрәҗәгә ирешкәч, янәшәңә утырырга рөхсәт итсәң иде. Беребезгә уң, икенчебезгә сул ягыңа» дип җавап бирделәр. «Сез нәрсә сораганыгызны аңламыйсыз» диде аларга Гайса. «Мин эчәсе кәсәдән эчә, яки мин кичерәсе чумдыруны кичерә алырсызмы соң?» «Алырбыз» дип җавап бирде алар. Шуннан Гайса, «Сез мин эчәсе кәсәдән эчәрсез, мин кичерәсе чумдыруны кичерерсез, менә уң яки сул ягымда утырырга рөхсәт бирү-бирмәү минем ихтыярымда түгел. Ул урыннар кемнәргә тәгаенләнсә, шуларныкы булыр» диде. Бу хакта ишеткәч калган 10 шәкертнең Якуб белән Яхьяга ачуы чыкты. Әмма Гайса аларны чакырып алып булай диде. «Сез беләсез, халык җитәкчеләре дип исәпләнүчеләр халыклар өстеннән хакимлек кыла. Халык түрәләре дә алар белән идарә итә. Ләкин сездә алай булмасын. Арагызда бөек булырга теләүче башкаларга хезмәтче, һәм арагызда беренче булырга теләүче барыгыз өчен дә кол булсын. Адәм углы да бит үзенә хезмәт итсеннәр өчен дип түгел, бәлки үзе хезмәт итәр һәм күпләрне йылып алыр өчен үзенең гомерен бирергә дип килде». Алар Әрихә шәһәренә килеп җиттеләр. Соңрак Гайса үзенең шәкертләре һәм күп санлы халык белән Әрихәдән чыгып барганда, юл читендә Сукыр Бартимәй, ягъни Тимәй углы теләнеп утыра иде. Ул Насаралы Гайсаның үтеп баруы хакында ишетеп кычкырып җибәрде. «Давыт углы Гайса, кызган мине!» Кешеләр аны тыймакчы булды, әмма Сукыр адәм тагын да катырак кычкырырга тотынды. «Давыт углы, кызган мине!» Гайса барган җиреннән туктап, «Чакырыгыз аны» диде. «Кузгалай да, сине чакыра» дип Сукырны дәштеләр. Бартимәй үз киемен салып ташлап сикереп торды да Гайса янына йөгереп килде. «Син миннән нәрсә көтәсең?» дип сорады аңардан Гайса. «Остаз, күзләрем күрсә иде» диде Сукыр адәм. «Бар, сине ышануың савыктырды» диде Гайса. Теге адәм шундук күрә башлады һәм Гайсәгә ярып китте.